Чираттагы кытлау сәламен без Ирак, Мәскәү шәһәрендә бүгенге көндә үз хезмәтен башкарып килүче, Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Кутузов Илнур Муса улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең туган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Рита, әнисе Руфия Мубиновна, кайнанасы Фәрида Камиловна, кайнабысы Руслан кытлап ирегүле сәлам юллыйлар. 1994 елның 19 ноябрендә минем иң бәхетле көнем иде. Бу көнне мин тәүге тапкыр күкрәгемә татлы баламны кыстым. Олыгайгач, безгә әти-әнисенә таяныч булыр дип, өметләр баглап, ак биләүгә бәйләп, шатлык итеп алып кайттым. Бәхетле бул дип юраган баламның 10 яшендә әтисе үлеп китте. Бүген генә уйлыйм. Әлбәттә, ул ир бала әтисез үскәндә, бәлки минем кырысрак булганыма үпкә дә тота булгандыр. Ләкин мин үземне әтисе, әнисе итеп тә күреп, аны туры юлга бастырырга тырыштым. Мәктәпне тәмамлап, ул Ульяновск шәһәрендә юрист һөнәрен үзләштерде. Йөземә кызыллык китермичә армия сафларында да булып кайтты. Шөкер Худайга, бүгенге көндә инде ул башлы күзле булып, кадерле киленем Рита белән гаиләсен корды. Гаиләләрен тәэмин итәр өчен Мәскәү шәһәренә эшкә йөри. Раббым, татулыкта, бер-берсен яратып, озын-узак бәхетле килеш яшәсеннәр иде. Балакаем, бәгыр җимешем син, сөеп биргән Ходай бүләгем. Гомер барда балам бу тормышта мин булырмын синең терәгең. Саклап, яклап сине җил давылдан, үстердем бит назлап, яратып. Әни кеше шулай гомер буе бала диеп яши, җан атып. Бәхетле бул балам, тәүфыклы бул, гомереңне бирсен бер Аллам. Тормышымда син бит яшәү мәгънәм, бик яратам сине, багалмам. 2018 елның җәй айы минем өчен бар яшәешемне үзгәрткән вакыт. Гашыйк булып, мәңгелеккә кадерлемне яраттым мин, дип дәвам итә хатны Рита. Шундый акыллы, тырыш, игътибарлы, җылы җанлы егетне мин гомердә очратканым юк иде. Бары бер ел эчендә без бер-беребезгә бик кадерле кешеләргә әверелдек һәм 2019 елның август аенда никахлашып гаилә кордык. Бүген җаныкаем синең туган көнең. Беренчедән, әниеңә синең өчен рәхмәт укыр идем. Зур тырышлыгы бушка узмаган. Ул сине чын ир итеп тәрбияли алган. Икенчедән, үземнең никадәр көчле сине яратуым турында сөйләп китәр идем. Рәхмәт сиңа. Бу дөньяга ям өстәп, миңа сөю хисенең ни икәнен аңлата алганың өчен. Минем бер генә теләгем сиңа. Гомердә дә саулыгың какшамасын. Айырылган минутларда мин шул кадәр авыр үземне сизәм. Нык сагынып кайтканыңны көтәм. Раббым, никахыбыз гомерле, гомеребез бәхетле булып озак еллар яшәсәк иде. Бала аныклар бәхете дә күрергә язсын. Яратам дип мактанасым килә. Гашыйк булу җанга бәхет ул. Иңнәремә очар канат куйдым, теләгемә илткән туры юл. Сөя белгән йөрәк кенә ярсы, гомере буе яши җан атып. Шатлыгымнан күңел бии минем, чын күңелдән сине яратып. Кадерле киявебез, бары бер ел гына әле без синең белән якынлашып өлгерсәк тә, син барыбер бик тиз үз булдың. Хөрмәт белән безгә карап, бары җылы яхшы сүзләр белән генә дәшәсең. Кызыбызны ихтирам итеп, яратып яшисең. Синең тырышлыгың әллә кайдан күренә. Кулларың алтын икәнлеге сизелә. Кайсы гына эшкә алынма, яшь булуыңа карамастан барын да булдырасың. Кушылып бар теләкләргә сиңа шулай ук бәхет телибез. Ярат һәм яратыл, кайгы хәсрәт күрмичә, безне шулай шатландырып, яшә дә яшә әле алтыныбыз. Кытлы булсын кияү, туган көнең. Бәхетләрнең телибез, изгесен. Язсын әле күрүләре алда шатлыкларның ни бар төрлесен. Гаиләң имин, саулыгың нык булсын, ирешә ал куйган максатка. Гомердә дә куркып тайпылма син, куйган хыяллардан тик артка. Хөрмәтле Илнур Мусович, бар якыннарыгызның изге теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Син, мәхәббәтемә терелгәнсең син. Ходайдан миңа бирелгән
Biz мәңгегә, икәү бергә, гомерлеккә. Икәү бергә, бу гомердә, кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә, гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын. Мин Сине һәрчак көтеп алучы тавышым. икәү бергә, бу гомердә, кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә, гомерлеккә. Икәү бергә, бу гомердә, кавышканыбыз